27 январ Ленинград блокадасы үзілген күн. Әлеге вақиғада татарларның ролі нинди? Бүгін тарихи фактлар дөрес билгеләнәме? Эфирда таяны нокта тапшыруы студияда Алмаз Гафиятов исәмсез. Хәерле кич мөхтәрәм кунаклар. Студияда нәкъ менә Ленинград блокадасы турында сөйләшәчәкбез. Тарихка тукталып алырбыз һәм безнең белән элемтәдә әле Рәхим әфәнде белән Рафик әфәнде дә булачак. Сәламлибез сезне һәм сезгә соңрак сүзне бирербез. Ренат әфәнде, менә бу көн тарихи яктан караганда дип әйтик һәм бүгенге җәмгыять ягыннан караганда нинди көн ул? Ничегрәк кабул итәләр аны? Һәм гомумән Санкт-Петербургта ниндирәк вакыйгалар һәм чаралар уздырыла? Иң беренчедән сезгә бик зур рәхмәт. Редакциянең шушы темага кагылуы. Ул чыннан да блокада турында сөйләгәндә бу дөнья күләмендә уникаль шушындый вазгыять. Чөнки бер генә илдә дә, бер генә шәһәрдә дә бер кайчан да менә мондый вазгыять булмый. 900 ел көн буена шушы блокаданы дәвам итү чоры. Һәм әле шушы блокаданы күргән вәкилләрнең әле дә исән булулары, һәм аның ил тарихында зур вакыйга булуын без әле дә беләбез, аңлыйбыз. Шуның белән бергә Ленинградта, хәзерге инде Санкт-Петербургта бу иң авыр көннәрнең берсе булып тарихка кергән. Әле дә ул шулай торып бара. Менә 27 январ көнне ул блокаданың тулаем инде ачылу көне, өзелү көне, һәм шуның белән бергә Ленинградта бик күп шушыңа багышланган һәйкәлләр бар хәзерге вакытта. Тулы берничә музей эшләп килә, нәкъ менә шушы блокадага багышланган, һәм шуның белән бергә әле андагы блокаданы узган кешеләрнең дә үзләренең хатирәләре һәм дә алар да бар. Менә безнең үзебезнең мәгълүматлар буенча хәзерге көндә 42 татар кешесе безнең блокаданы үткән. Үзебезнең татар милләттәшләребез яшиләр. Инде Татарстан буенча бүгенге көндә 128 блокада вәкиле яши үзебезнең республикада. Һәм аларның менә һәрберсе белән сөйләшкәндә шушы вакыйганың ни дәрәҗәдә аларның күңелләрендә калганлыгын без күрәбез. Менә әле хәзер без үзебезнең Санкт-Петербургтан Рәхим Тиләшовны да чакырдык. Менә ул шулай ук үзенең күңелендәгеләрен сезгә әйтеп күрсәтер. Чыннан да бу бик яхшы тема, һәм сезгә бик зур рәхмәт шуның өчен. Әле сораштырырбыз, чыннан да нәрсәләр булганын. Рәшит әфәнде, менә мөнәсәбәт төрле бит. Шул ук әгәр дә мәгълүматларны актара башласаң, гомумән әлеге тарихи вакыйгаларга да мөнәсәбәт башка төрле. Без беләбез, җиңү көнен аны билгеләп үтәләр. Бу вакыйгалар ничектер барыбер күләгәдә кала кебек. Һәм аңа әле күп очракта шул дәреслекләрдә булсын, башка ниндидер белешмәләрдә, тарихи чыганаклардамы кайбер кешеләр игътибар бирмәскә тырыша. Кемдер инде үзенә уңай булганча боргалый кебек. Менә сез ничек уйлыйсыз? Бу шактый фаҗигале сәхифәләрнең берсе, илебез тарихының һәм чынлап та мөнәсәбәтләр төрле. Әйтик, менә Айнатларның шәһәрдәше Невзоровның мөнәсәбәте мәсәлән башкачарак. Ул әйтә, бу камалыш урынсыз иде ди, бергә кирәк иде шәһәрне ди. Мин инде теге кушлам яклыйм яки каршы дип әйтмим. Менә чынлап та уйлый башласаң бит, тарихта бу очракта китерерлек мисаллар бар. Әйтик, заманында Мәскәүне французларга бирәләр. Французлар керәләр, анда братна икатна булалар. Һәрхәлдә бит ул Мәскәү башкала, Ленинград башкала түгел. Бәлкем чынлап та кайчаганда менә шундый күфер уй дип әйтим килеп китә, чынлап та биргән булсалар, нәрсә булган булыр иде икән. Теге тарихта үткән заман шарт фигыль юк диләр. Менә кайчаганда уйлап куясың, чынлап та биргән булсалар, нәрсә булыр иде икән. Әлбәттә инде фашистларның күпмедер гаскәрен шунда тотуга ярдәм иткән, әмма күпме корбан булган. Ул бит тик томалдан гына Невзоровның башында шундый фикерләр килми. Анда төрле фикерләр бар, төрлечә карарга була. Хәзер тарих инде аны хәзер үзгәртеп булмыйдыр бәлки. Ләкин мөнәсәбәтне үзгәртеп була әлеге тарихка. Менә шуңа күрә Невзоровның инде бер үзгә мөнәсәбәте дик. Аннан менә безнең авылда да мин хәтерлим әле, Тыкырык буенда, Алый юл буенда Сарапа яшидеге, ул менә Ленинград блокадасында булган. Чынлап та менә мәктәпкә күпме ватан сугышы ветераннарын чакырдылар. Мин бер генә мәктәбәдә хәтерләмим, Сарапаның килеп балалар алдында чыгыш ясаганым. Инде ул авылда аңа игътибарым бардыр микән, аңлап бетермәделәр микән, мәктәпкә чакырып очрашулар оештырмадылар микән дип менә мин бүген гаҗәпләнеп утырам. Шуны сөйләм икән, Гөлсинә ханым, ничек уйлыйсыз? Бүген мәгълүмат җиткерәләрме аның турында? Ничегрәк иде? Һәм гомумән беләләрме алар турында? Әллә шулай ук менә онытылып, ничектер ул артка планда каламы икән? Артка планда калырга тиеш түгел, ул хәзердә калмый, чөнки аның дәресләрдә дә сөйлиләр, дәрестән тыш чараларда да үткәрәләр. Менә күптән түгел 2 ел элек, менә 75 еллыгына хәтерлим мин безнең мәктәпкә килеп балалар белән куелган блокадный Ленинград, дети блокадный Ленинграда дигән спектакль күрсәтелде. Безнең мәктәп балалары өчен. Мин спектакльне караган вакытта балаларның күзләренә, балаларның йөзләренә карап утырадыр идем. Менә шул спектакль вакытында ул спектакль булган вакытта балалар
бөтенесенә ышанып, бөтенесенә дулкынланып караганнарына мен сөйнеп куйдым. Чөнки хәзер менә әйтәләр, хәзерге балалар, алар бер нәрсәгә дә аларның кызыксындыру нәрсәләре юк. Алар ана шул TikTokта гына, интернетта гына карыйлар, аларны укыйсылар да килми. Мәктәп турында күп тапкыр директор буларак әшәке ярамаган сүзләр дә ишетелергә туры килә. Но гомумән балаларга дөресен сөйләсәң, аларның җирәк аша, аларның акыл аша кирәкле сүзләрне табып сөйләсәң, балалар аны аңлый, балалар аны белә. Менә шул китап турында дигәндә дә, эшләп блокадничыларны чакырмадылар дип, авылда дип әйтсәк тә, беләсезме, ул урысча әйтмешли, неудобная тема была. Менә шуны әйтмәкче идек, уңайсызрак. Неудобная тема, блокада Ленинграда, анда даже менә Даниил Гранинның китабын алсак та, блокада Ленинград дигән, ул да бит бик авыр авырлык аша чыгарылды. Яны мәгълүматы төрлечә җиткерергә була, сезнең әле порталыгыз да бар, ялгышмасам. Аның аша да менә ниндирәк мәгълүмат җиткерергә тырышасыз. Шулай бу күбрәк бит инде әле яшь буынга кирәкле мәгълүматтыр инде. Белеп бетерү өчен анда дөресен менә сөйләү дип әйтик инде. Чынбарлыктагы вакыйгаларны сурәтләү. Менә сез ниндирәк иншалла барасыз бу юнәлештә. Менә бүгенге көнгә безнең зур порталыбыз эшләп бара, аны исеме Питер Татар. Анда без кыскача әйтәсез килгән, без нишлибез, без төрле мероприятияларны уздырабыз. Безнең менә онлайн сабанту узды, аннары безнең төрле флешмоблар узды, медиафорум. Біз бөтен регионнарда тырыштык чакырырга татар журналистларны. Аларны шул онлайн форматта без бик матур гына шундый медиафорумны уздырдык. Анда менә төрле темаларны турында сөйләштек. Читанда менә шул Бейік Ватан соғыш турында да әйткәндә, біз аның турында да данатмыйбыз, безнең блокада турында да темалар чыгалар, төрле статьялар. Менә безнең бар Роза Хамзиевна һәм аның апайсы Кадрия Хамзиевна, алар менә блокадницалар, алар шул берсесе 1933 елда туа, берсесе 1943 елда туа. Алар менә шул бөтен блокаданы уздылар инде, икесе кичкенә вакыттан. Команда шәхесләр белән күбрәк эшләүчеләр уздырырга кирәктер. Безнең беләнемтәдә дә бар әле шулай ук. Кунаклар, нәкъ менә Рәхим әфәнде, сез блокаданы күргән, үз күзегез белән күргән һәм әлеге вакыйгаларны сөйли алырлык шәхес бит инде. Менә шул хакта кыскача хәбәр итсәгез иде. Айыкламагыз, мин рус телендә тем. Мин бик киңәнәм, очень радуюсь, что вы затронули тему блокады. Тема очень печальная, грустная и в то же время она патриотическая. В блокаде Ленинграда громадное участие приняли татары. Дело в том, что здесь проживало много татар, а также поступали здесь воины со всей России, со всех мест, где проживали татары. Хочу про одну личность рассказать. Вы все знаете о Тане Савичевой, которая вела дневник. У нас, у татар тоже была своя Таня Савичева, ее звали Рашида Сааддинова, ей было 16 лет, она вела дневник. И вот времени нет перечитывать все ее жалобное письмо, она пишет, в декабре 1941 года умер отец у них, потом умерли братья, потом дядя умер, все это в январе 1942 года, потом соседи умерли, и в конце концов более 10 человек подряд умирали вот за январь, февраль 1942 года. В этом году исполнится 80 лет тем печальным событиям. Поэтому то, что вы подняли эту тему, громадное спасибо. Һәм сезнең хезмәтләр турында аерым сөйләшербез әле без. Рәфиq әфәндегә дә сүз бирик әле. Рәфиq әфәнде, ниндирәк эшләр башкарыла бүген? Бәлки шул ук эзләнү эшләре дип әйтик инде. Гомумән эш тукталып тормыйдыр инде ул. Моңа кадәр менә ниндирәк күләмле эш алып барган һәм хәзер дә эш тукталмыйдыр дип беләбез. Безнең Татарстанда эзләнү эшләре алар күбесе менә хәзер уйлап килсәң, Ленинград белән бәйлелеген без әле казану эшләре генә түгел, үзебезнең Татарстанда оештырылган дивизияларның сугыш юлы буенча да йөргәндә дә Ленинград архивларында, военкоматларында эшләгән вакытлар иде. Инде менә шушы 30 елдан артык 40 ел икән инде. Сугыш кырларында күмелмичә калган солдатларны чирләү белән шөгыльләнү, ул турыдан-туры Ленинград блокадасын үзү hücumlarının başlandı. Birinci 42. yılının yanvarında başlangan Lüban hücum operasyası
Хәзерге вакытта Новгород өлкәсе, ул Ленинград өлкәсенә кергән булган Мясной Бор авылы янында башланган һөҗүм ул. Шуннан тиз генә шушы сазлык аркылы кереп, Ленинградка турыдан чыгып, бу теге яктан 54-нче армия, бу яктан 58-52-нче икенче удар армия бәреп кирип, тиз генә бу быжраны үзәргә булган план. Һәм менә безнең эзләнү эшләре хәзер шул Новгород өлкәсендә Мясной Бор авылыннан башланып, bütün hücum yönelişi boyunca Leningrad ülkesine tabi kilip çıkıp Lubyan, Tosna rayonuna kilip çıkıp hem hazırda 40 yıllık başlangan iş bugün de şuluk orunlarda devam ete. O soldatlar bugün de tabılıp duray. Onların isimlerin aşıklarlık yazıları ya bulmasa numarlı orden medalleri hem başka birler tabılıp isim, yana isimler bilgili bulup bara. Bu Сугыш Ленинград блокадасындагы югалтулар, олар блокада ичинде генә түгел, шулай ук блокаданы үзәргә тырышкан совет солдатларының югалтулары да бик зур булган. Һәм менә әйтеп киләм, бер урында 40 ел эшләп килсәк тә, бу эшнең әле чиге юк дияргә була. Һәм бу туганнары өчен дә бик зур мирас бит, чыннан да. Киләчәктә мөнәсәбәт нинди булыр әлеге тарихка? Без моны рекламадан соң ачыкларбыз. Татарстан Яңа телеканалында Таяну нокта тапшыруы Ленинград блокадасы турында сөйләшә. Без милләттәшләр дидек. Ренат әфәнде, чыннан да милләттәшләрнең роле ни булган икән? Менә бу блокада вакытында искә төшерә башладык. Һәм шулай ук аларның өйрәнү буенча, ялгышмасам әле мемориаль токта да куелган алар истәлегенә. Чыннан да менә бу турыда әйтеп үтелде. Беренчедән казу эшләре 61 елдан башланып китте. Ул хәзергә хәтле дәвам итә. Хәзер күбрәк менә инде Новгород өлкәсе турында әйтелде. Әмма ләкин безнең Невский пятачок бар. Анда Казаннан елга 3-4 безнең үзебезнең группалар киләләр. Анда мәктәп балалары, студентлар. Һәм менә ул безгә бик шатландыра. Чөнки һәр чакта анда медальоннар табылып торалар. Һәм менә без 2 ел элек чыгардык үзебезнең инициатива белән даими вәкиллекнең «Мы тебе на помощь блокадный Ленинград» дигән бик зур китап. Монда 18467 Татарстаннан чыккан кешеләрнең исемнәре кая туган, каян сугышка киткән һәм кайда җирләнгән. Һәм менә шушы китап чыкканнан соң инде безнең бик күп кешеләр үзләренең кайда бабайларының үлгәнлекләрен табып шунда килделәр, аларның урыннарын, каберләренә күрделәр. Һәм шуның белән бергә милләттәшләр дигәндә безнең инде барыбыз да беләсез, тормыш юлы, дорога жизни һәм шушы 47-нче елда ук шушы турыда Ариф Сапаров дигән үзебезнең милләттәшебез тормыш юлы дигән зур китап чыгарган иде. Һәм менә шушы китапта турыдан-туры әйтелгән менә шушы блокаданы һәм шушындагы халыкны коткарып калуда шушы тормыш юлының урыны һәм шушының дәрәҗәсе турында әйтелгән иде. Һәм инде менә үзем дә әйтеп уздык, безнең хәзерге вакытта 42 блокаданы күргән милләттәшләребез яшиләр. Без даими вәкиллек исеменнән аларга ел дәвамында 5 тапкыр Җиңү бәйрәмендә, Сабан туйда, Татарстан көнендә һәм блокада беткән көннәрдә бүләкләр эшлибез. Һәм алар беләсезме, аларның иң төп үзләренә килгән, менә без килгәч күңелләреннән чыккан әйберләре, алар блокада турында сөйләмиләр. Алар зарламыйлар. Алар үзләренә булган ихтирам турында һәм үзләренә булган шушындый мөнәсәбәт турында әйтәләр. Һәм гомумән әлеге вакытта менә әйтик, Ленинградта, Санкт-Петербургта блокада кирәк булганмы, шәһәрне биргә кирәкме дигән сүзне әйткән кеше ул инде гомумән аны халык аңламый һәм бу теманы күтәрмиләр. Чөнки ул күтәрелергә тиеш тема түгел. Чөнки бу очракта монда күпме инде халык үзенең башын куйган. Һәм шуның белән бергә күпме кеше әле монда хәтерли. Һәм менә мин бер генә мисалны әйтеп китәсем килә. Шушы вакыт белән Мәриям апа, безнең милләттәшебез, шул сөйләде. Менә мин сеңлем белән ди, миңа 5 яшь иде ди, минем сеңлемә 3 яшь иде ди. Әтиебез фронтта һәм әнием ди карточкаларны алып китте кибеткә ипи алырга ди. Һәм шунда ул мисаллар шулай ук булганнар, аларны әйтеп курка торган бер түгел, карточкаларын урлаганнар. Шуннан да кайтты ди, әни җылый ди, шуннан соң тынычланды ди. Без инде икебез дә ипи китәбез, тамакларыбыз әчте, салкын, әле кыш көне. Шуннан соң ди, әни, әйдәгез кызларым, чиста киемнәрегезне кидегез дип, чиста киемнәребезне киертте ди. Үз кырына алды ди, безне кычаклады ди. Һәм без шуннан жаттык ди. 5 яшьлек кыз Мин ди шуннан аңладым ди, без хаҗатабыз, һәм без инде бүтән тормаячакбыз дип. Шуннан соң аларның күршләрендә булган икән врачлар, еврейлар, аны да яшермичә алар әйттеләр. Һәм ишекләр ачык булган. Хирург эшкә барганда караган, ишек ачык, карый, керә, әнисе, сеңлесе үлгән, ул исән.
Менә шушындый вакыйгалардан соң исән калган шәһәр батыр шәһәр, герой шәһәр. Ул андый Камынды бер вакыйга мисалда. Бу әле бер генә мисалда икән күрсәтә. Рәхим әфәндегә дә сүз бирик әле шунда. Менә мондый вакыйгаларны туплап бит шулай ук инде күп санлы китаплар да бастырдыгыз. Менә кайлардан җыелды мәгълүмат? Бик шат. Меня поручение бердилер, вот я написать книгу, вот эту книгу я демонстрирую ее. Татары, Великой Отечественной войны, блокаде Ленинграда. Несколько лет я ее писал. Здесь помещены 1000 фамилий. Я уже говорил, татар здесь воевало много, косвенными фактами могут быть такие. Здесь Ленинградский фронт выпускал газету на татарском языке «Ватанна Саклауда». Здесь же немцы пропагандистские снаряды запускали, где были тексты на татарском языке, написанные латиницей. Немцы учитывали силу татар, татарский фактор учитывали и хотели вбить клин между русскими татарами, но это им не удавалось. Потом поисковики многие годы у нас уже работают. Были случаи, на Невском пятачке находили блиндажи, где все сплошь татары. И были случаи, там 12 человек в блиндаже, и 4 медальона сохранились. Фамилии, имена, отчества и даты. Это все жители были Татарстана. А еще были полумесяцы и другие предметы, которые указывали на национальную принадлежность татар. Теперь поминание татар, возвеличивание входит в работу многих наших общественных организаций. Большой работой в этом направлении занимается постоянно представитель Республики Татарстан Ренат Накифович, Дамир Рахимович. То есть в их ежегодные планы входят поздравления, помощь ветеранам войны. Ихтибар, аның турында без сөйләшеп киттек. Шунда монда вакыйгалар күп һәм алар турында күп сөйләшергә була. Безнең кызганыч вакыт шикләнгән. Рәшит әфәнде, менә без әйттек төрле мәгълүматны төрлечә бүләләр дип. Шул хәрби сайтларда да бит. Бер җирдә бер мәгълүмат бирелә, икенче җирдә икенче мәгълүмат бирелергә мөмкин. Нәрсә өчен шулай башлана? Монда шул тарихны янәдән ничектер сәясәтләштерү чалымнарда юкмы икән монда, ничек уйлыйсыз? Әлбәттә, ул өстен әйтелсә дә, инде ревизия сатылмай дип әйтелсә дә, менә монда Ренат әфәнде чыкындырды, батырлыгы дип. Монда бит сүз Ленинградларның камалышта булган Ленинградларның батырлыгын бер кемдә шик астына алмый. Бу курбаннар кирәк булдымы дигән сорау куела. Чөнки инде ул булган. Инде аны берничә дә шәтелмәсә инде булган. Инде менә тарих ревизия сау дигәндә мин нәрсәгә гаҗәпләнәм. Инде мин аны кулым кыстып, инде менә бер сайт һаман тирәленеп, анда булай дип язылган. Фашистлар белән хезмәттәшлек иткән 5 халык дип. Анда Крым татарларын санап китә, Балкарларын санап китә, алар битендә 17 халык куыла, 18 халык, аларның күпчелеге мөселманнар. Хәзер шуларны кертәләр, имеш алар фашистлар белән хезмәт иткән хыянәтче халыклар. Аңа калса бит рус азатлык армиясендә 1 миллион артык урыс була. Ләкин без аңа карап кына бит уруслар сатлык җан демибез. Шуның өчен хәзерге бүген көннән карап, янда да күпмедер кеше хезмәт иткән икән, бәлкем булгандыр. Ләкин аңа калса 2 мәртәбә Советлар Союзы герое булган татарлардан, Крым татарларынан Әхмәт хан Солтан ул бит 3нче мәртәбә биргә җыенганда бирмәгән калдырганнар. Шуңа күрә халыкка шундый кара ярлык тагу менә бу ревизия ясау һәм халыклар арасында дошманны уятырга теләү дип аңлыйм мин. Менә әллә нинди сайтларны тыялар, әллә кемнәрне яна агент дип игълан итәләр. Шундый әйберләр нитеп тора. Менә халыклар арасында шул Крым татарларына, шул балкарларга нәфрәт уята торган каршылыкларда туры. Материаллар эленеп тора. Ни өчен аларны нитмиләр? Фаш итмиләр, юкка чыгармыйлар, судка бирмиләр. Менә мин шуңа гаҗәпләнәм. Тарихка ревизия ясау бара. Бүген анда Санкт-Петербургта сөйләштек, Хусна ханым, мәктәпләрдә ниндирәк эш алып барыла икән? Шул балалар гайрәте буенча без беләбез 101-нче гимназиядә әле шул блокадниклар музейда эшләп килә. Менә тиешле дәрәҗәдә башкарыла дип саныйсың бу эшне? Бәлки тиешенче дә түгел, әз генә артыграк та нитәргә кирәктер аны. Ну, менә мин балалар белән сөйләшкәндә үзем турында әйтәм. Мин менә бу ревизия ясаучы кешеләргә менә шул фикерләрен, шундый сорауларны сугышны кичергән кешеләрдән сорарга дип нитерим. Менә минем әни әтисен сугышка озатканда анарга 5 яшь булды. Менә минем хәзер ыныкчыгым бар, Суфия исемле, анарга 8 яшь. Мин кай вакытта күз алдыма китерә алмыйм. 5 яшьлек бала
ашлыкны әнисеннән ашырга сораганда, ашлыкны кичерү менә хәзердә сили ул күз яшьләрсез сили алмый. Без үз вакытыбызда мәктәптә үткәрдек шундый чара, мин тарихчы буларак, миңа ул тема якын, шундый акция үткәрдек. Проект дип әйтергә була, расскажи мне о войне. Миңа сугыш турында сөйләдек. Балаларга без задание бирдек. Менә өйдә, гаиләгездә нинди кем кая сугышкан, кем кая вафат булган, шуларны гаилә тарихын, сугыштагы гаилә тарихларын сөйләгез дип балалар сөйли. Аларга чөнки авыр рус телендә дә әйтергә, мой дед воевал на белорусском фронте, на украинском фронте. Аларга перечисление орденов, аларга авыр, чөнки алар аны тиешенчә күз алдына да китерә алмыйлар. Мин балаларга бөтен тарихларын үзем тыңладым да, балаларга бер генә сорау бирәдем. Балалар, менә әбиләрегез, бабайларыгыз сөйләгәндә нинди хисләр кичерделәр алар сөйләгәндә? Миңа бөтен балалар, 2 класс балалары да, 10 класс балалары да әйтәләр, алар җылыйлар иде. Чөнки күз яшьләрсез, менә бу кешеләр кичергән авырлыкларны хәзерге шул ревизия или бүтән бәя биргән кешегә күз алдына китерә алмыйлар алар. Чөнки кичерергә язмасын. Кичерергә дә язмасын, но шундый эшне алып барырга кирәк. Аңлатырга кирәк. Аннарсы менә хәзер сез миңа шундый сорау биргәч, мин күп нәрсәләргә тагын бер менә шул мөмкинлек буенча әйтәсем килә. Менә хәзерге балалар, алар бит авырлыкны кичерергә өйрәтелмәгән. Барбыр, ул гаиләдә дә шулай. Менә бер баланы миңа кабинетка кертсәләр, мин аны әзгенә тиргим инде, үземчә воспитывать итәм, әтәнисеннән сорыйм. Менә сез эштән арып кайткач та, сезгә менә бу 16 яшьлек или 15 яшьлек кыз бала һәм ир бала, әни, син эштән кайттың, ардың, мен сиңа минче әзерләдем, әйдә бергә чәй эчегәл дип, шундый сорау бирәме дигәч, әтәниләр җылый башлый. Чөнки алар аны күрми. Алар аны аңламыйдыр дим. Алар аны аңламый. Тахирга да сүз биргәл, Тахир. Шунда менә ниндирәк эш алып барырга кирәк киләчәктә, әгәр дә кыскача аңлатсак, менә бу мәгълүматларны киләсе буынга җиткереп калу өчен һәм югалтмагыз өчен, бу бит инде бары безнең тарихыбыз, нәрсә дисәк тә. Шуннан да менә әгәрлеге менә даже яшьләр, шул ук менә алар инчик әйтләр инде бик кызыксыналар ул әйберне. Кызыксыналар да ул бер көнне генә алар шул искә төшерәләр, шул искә төшерсәләр. Әйе, шул 9 майда менән дә күп кеше дә белмәде шул менә шул 27 январьда шул безнең юбилей шунда инде круглый дата була инде 80 ел ничек блокада ачылды инде. Менә аның турында кешенә язарга кирәк, аның турында балаларга аңлатырга кирәк. Менә даже менә шулай әйткәнемчә, менә апайлар Хәмзиевлар, менә аларның әниләре заводта эшләгән вакытта аларның күбрәк булды, шул кем заводта эшли инде Сухпайок, менә ул әниләре соңгы үзенең ипинен балаларга бирде. Менә аларның әйткәне бар, шуңа инде менә без исән калдыктыр инде, менә шулай әниләре алар өчен бер чылган өчен менә шундый вакыт детальләрендә әле ул зур итеп сөйләргә кирәк тә, чыннан да булар бик мөһим фактлар бит инде. Алар ярдәмендә дә чыннан да ул елларның никадәр дәрәҗәдә куркыныч икәнен аңлатып буладыр. Нәтиҗә ясасак, Рафик әфәнде, менә Ленинград блокадасындагы тарихи фактларны сөйләүдә һәм аларны дөрес билгеләүдә сезнеңчә нәрсә таян ноктасы булып тора? Менә бу мин үзебезнең бу эштә катнашып килүче яшьләр ягыннан әйтүм. Әле менә күптән түгел генә республикабыз президенты Миниханов эзләнүчеләрнең эшенә бәя биргән вакытта эзләнүчеләр алар яңа сугышта һәлак булган солдатларның исемнәрен туганнарына җиткереп кенә түгел, менә тарихны яшьләргә якынайта дип бәя биргән иде. Чынлап та шулай бит ул. Бу эштә катнашучы яшьләр алар үзләре менә шушы сугыш булган урыннарда, шул сугышта катнашкан кешеләр һәлак булган, алар көрәшкән урыннарга барып, шунда шул ук шартларда чын тарихны үзләре күреп, күзаллап кына түгел, үзләре дә шунда күреп катнашып өйрәнәләр һәм аның чынлыгын белеп, бернинди дә теге ялгыш караш я булмаса ялгыш юлдан китү кебек әйберне аларга китмәячәкләр дип әйтүем. Һәм менә аларның шундый чын тере эштә катнашуы
бу аларның тарихын да өйрәнүе һәм аның дөрестлеген дә белүләренә үзе бер юл эзләнүчелек эшендә катнашучыларның. Ринат әфәнде, менә бу вакыйгаларны дип әйтик, һәм Ленинград блокадасын киләсе буынга җиткерүдә нәрсә таяныктасы булып тора? Кабаттан бик зур рәхмәт. Менә бу теманы күтәрүегезгә. Тагын бер нәрсәне әйтәсем килә. Безнең җәмгыятьтә ничектер хәзер сугыш тематикасын романтикага әйләндерә башладылар. Менә сез хәзер 9 майда күрегез. Идем на Берлин, әйбер можем повторить. Что син можешь повторить? Алда сакласа, монда миллионлаган кешеләр, миллионлаган ачтан шуны хәтле җимерүләр, әйберләр. Без менә шушы фаҗиганы күрсәтергә тиеш, үзебезнең яшь буынга да. Сугыш ул романтика түгел, сугыштан алда сакласын. Һәм менә шушындый мотор тапшырулар белән үзебезнең яшьләребезгә җиткереп, порталлар аша, сайтлар аша, кинолар күрсәтеп, китаплар чыгарып, күбрәк эшләсәк иде. Менә шул безнең таянычыбыз. Дөрестән дә шулай, Бөек Ватан сугышы тарихында да күп кенә вакыйгалар булган, һәм алар арасында Ленинград блокадасы аерым алып тора. Шуңа күрә тарихыбызны бузмыйча, аны хәтерләп яшәсәк дигән теләктә саубуллашабыз. Исәнлектә күрешергә язсын.